Кешеләр төрле, язмышлар төрле. Язмышларның төрле булуында кеше үзе бик мөһим роль уйный. Бу бізге безгә келен килгән хәзрәтләр дә дин күзлегеннән чыгып бер ничә тапкыр сөйләгәннәре булды. Шуннан да кемдер үз язмышына буйсынып әкрен генә агым буенча яшәвен дәвам итә берни үзгәртми, ә кайберәүләр исә киресенчә язмышы белән риза булмыйча тормышларын аллы гөлләйтергә тырышалар. Ә менә бүген безгә килгән кунагыбыз да Төрmüş ул аклы каралы, әмне менә минеке салават күперек бер ди. Исемсез мәхтерәм тамашачылар, бүген бездә бик тә уникаль шәхес конакта. Аны уникальлыгын ни дагы берет экенин инде тапшыру барышында оңларсыз. Айдагыз, мен сизди аны менен тааныштырам эле. Биздин кунагыбыз СССРнын ат казанган маариф Татарстанның Татарстандын ат казанган Закирова, Назима Гунар, Казы, бүгін бізді қонақта. Исен бісіз, Назима ханым. Исен бісіз. Мені тапшыру алдыңнан, біз сіздің білен әлі сөйлешу бұтырдық, стөл түлі медалары ғызыны көріп, мен шық қоты бұтырдым шыннан да. Сіз бікті уникал шақыс, иде тамағашыларды сұрау туғандыр. Нәрсесі білен уникал екен деген. Біріншіден, әлбетті, ол Мәгариф отличнигы булу, ул инде Татарстанның ат казанган укытучысы булу да, ул үзе уникаль күренешләрнең берсе, чөнки бүгенге көндә укытучы исемен менә шундый югары дәрәҗәгә күтәрүче шәхсләр алар өчен анда бик күп түгел. Һәр нәрсәнең башлангычы бар, шишмәнең дә шиганагы бар диләр. Әмма сезнең гомер шишмәгезнең башлангычы кайдан алына? Башлангычы аның минем туган вакытымнан башлана торгандыр инде. Әйе. Мин 1941 елның 3 январ 3 майында туганмын. Мен бер ай вакытта согыш башлангган. Әтием согышка китеп барған. Һәм миңа алты ай вакытта әтием баштасыслан җиргә алған булганнар. Аңнан соң мәскәүне якларга алып җибәрәләр дә 27 январда, 1942 елның уфат була. Мәскәүне яклар буфат була. Яни 32 яшында иң Он яш, икинча баба, жиди яш, аби има, яш, мин алты айлык бала білян, аби біля баба байкардылар, шулар білян тул қалған. Халбетта біз ашылык да көрдік, ялан ашылык му да көрдік. Кішкінадан шуларге керек бұлды, инди бізді турмар шулай кушта. Пишен шабу, утын алып қайту, урманнан шибар шабыклар алып қайту бізге дейсен Берәңге бақшасын ұтырту үйі бүтінші негізді біздің оғай біле екі өзге енді барсында үшіләдік. Бір уақытыны әңкәйім кеш білен үштен қойтқаш берәңге дә де бар бізінде жиеп ұтыртты. Өнен сұң әбей біле бабайға екшер берәңге берді. Екі апама екшер берәңге, оғай білен бізге бірер берәңге берді. Үзіне берәңге қолғандырмай, оқтырманысын айталмай. Ошадықта шетке деген Бираз утырдаған жылап жибарды, балаларды, ертеге ошарға біздің бір нерседа йоқтый. Аннансын бираз танышланг аннансын, кетті Сожидапаға кульмәктікканим Сабантуйға жиын дилер, енді у вақытта жиынға шуларға барып қайтим айлдый. Шунан кетті Сожидапаларға, оннан бір шилег бирангі кутарып қайтты. Ең бағытли күнебіз шул болғандыр. Балалар булачак без буларак без тырыштык булдык инде. Э салынып турурга киши без булмады, таянырга бүтән киши без булмады. Үз без дигәндә таянып яшәргә калды. Э әнкәйнең иштән кайтуына, колхоз басуыннан кайтуына мин алабыта, э яфракларын җыядык, аш пешер өчен, каралабытаның урлыгын җыядык, күмәш пешер өчен, һәм кыскан җыядык.

Тағын шул, мәктәп вақытларынан іске қалған нәрсә 7-ші ноябр, октябр бәйрәмі күні бетінді. Анансың 8-ші март күні мәктәпке біз қошық білен сауыт көтеріп бара едік. ул ұл күні бәйрәм ашы әзірлелері де сөткә кәп шырген тары бұтқасына оқмай салып, болылы шей берелер еді. Мені шынды бәйрәм ясылар еді бізге ұл Ол бит элек затлар инде заманына көрө. Мен үйдө андай нерсе жок бит анан буткасы да жок. Май да жок деген. Сүтү шамалы. Кайсы бир кишинин сыйыры бар, кайсы бер кишинин сыйыры жок. Анан мен ашуша бутанын четер тап тура орлығы, қора кора урлуг инде ул. Шуннан баш деп айтылар инде, күмөш ясыйлар иде. Шушны алып мен

строинде миннен үскән бир әле күмәшең дип инде. сезген укытучылар сезгәндә, яни әнкәй әйткәннәр, әнкәй абый нәшәләнде инде нишләп исеңлекне сатма дип. Шулай балалар, әтисе соғыштан кайткан балалар ипиде алып киләләр иде. Кайберләрнең дә хәтта агы ипиде булады ри. Кайберләре хәтта ак майда алып киләләр иде. Безнең шушы чытыртап тора торган Мэршақын айга қайттықтаган абай шунан қайтқаш мэктэптэн әнкеге силий-зилий-зилий. Мэнэ дейд, ісимын айтмэн мекмэдик янэн. Мэнэ фэлэн, іпи алып кильгэн, майжаға бауып кильгэн, мэн ай біргіна қаптыр айлдива еткэн идэм, қаптыр ма да соран қай, шул ләкин әгәр икена булмаса менә әнигез бер үзе җиде авызны әнигә калкыза эшләп туйдырга кирәк булган калкыз эчендә ул шушы калкызда эшләп кайтады дигән анан соң кеч белән безнең зингер машинасы бар иде әбидән калган инде ул шуңа утырып шул авылда шуларга күлмәкләр кинәр театрга гани иде инде кеч белән кай вакытта бакшадан истан кайта аның үзе калмый кеч белән бездә утыра да ул бер ягына абы утыра Икенче ягына мин утырам, абый машинканың рускысын қолын әйлендірі. Әмін икенче яқтан жүпіні жүпкеп, табанына машинаның табанына кіртіп, шуайтыр барып үртті кәтірген ек. Нешік итсек, иттік, ешерге тұрыштық, үшіледік, тұрыштық. Міне біз тігі бақша үшілеу ұтын пішенташ оғына түгіл, именшіклеуі жиып тапшыра едік, шырпы ясы едік, абай білен

Ауынча эзләп китәсен, ул сиңа барсыда бермер, ул ватасыз, сез ватарсыз дип коркалар инде. Ул уфалланы аласың да ни урманга китәдрик, анда тиге коргаясы маңына ясала инде безнең анда бәлеке балалар бит без. Шуңша бак җыеп кайтасызмы? Шуны алып кайтадырык. Ну әйтәм бит, ничек итсәк иттек, шарасында ким булмадык бер бездә. Хәзер бер вакытны әнкәй Нен кегазлер росында мин бир соргай биткен кегаз таптым. Мене ол кегаз. Мене бу айбит айя. Мене шуш кегаз. Бу әтиемнен койда үлген, хам койда көмілуі турында тонықлық нын копиесі. Нұсқа өсіну анын неге сарайса бісқа бергенлер енді. Шуны мен соқлап ердімді. Мен 1973 жылда, мұндан 50 ел үлік, Әтимнең қаберін излеп таптым. Ирак җиргә бардык бетиндә ике кешеләр дә булышты. Э ул юла барган вакытта бер апа Ул шушында яшәгән булган билеке вакытта мин раниналарга арасында йөридерем дип, шул апа инде безгә кайда булганын күрсәтте. Анда бер бина менә бу ди култура йорты шушында госпиталь ясаганнар иди күнүнө 5-6 киши үлө турган эди, аларны ниедер ишик алдындагы сарайга чыгарып салалар иди, һәм түннө генә күмәләр иди. Анда бер алпавытның алма бакчасы бар. Шушында күмгәндәр. Аннан соң, э, Пешингөнең 20 еллык юбилейна, шушы кичкене кичкене каберлекләрдән, э, дуслык кабере, туганнар кабере ясаганнар. Без менә шу туганнар каберендә булдык инде. Әдегізі үзіліп таптығыз жүрмі? Әдегімі үзіліп таптым. Онда оның фамилиясы, онда кішілер етелер енді фамилиялар болырға тейш, бір тоқта бар еді мұнда дейлер. Оны таптық, бір ауызы үзіліп тапты, художникка берген нәрекен, уланы оны алып кетті. Лихаславілінің шәхәр газетісіне хат язып жібердім. Мені болышқан кішілерге рәхмет етігіз. Шушы қабірліктен кем шефлік ете,

қабырына салдым. Шушыңа бағышлап мен аннан қайтҡаш э төбәндәге сүзләр белән үземнең шираттагы шигырымны егездем. Сөгыш елы ятемемнең бір бер ай башланған, алты башланган. 6 айда әтием вафат булган илем башкаласын яклаган. Әткей, НК хатын һәм дүрт бала нишә дунья китә дигәнсез. Түздик, батыр булдык әтибарыбызда илгә килгән хаҗират нишләрсин. Исән булсаң горурланыр идем. Балаларын тырыш, уңганнар, үш кызыңда ат қазанған болды. Түші орден, медаллер. Ярты қасыр элек излеп табып, әт елерім сеңа, тәуге қат. Кабіріңе тоған туфрақ салым, тыныш шықла дедім, шуңа шат. бүгін мен имтихан тұтам, басып тұрам сәхнә түрінде, тілегім бір, болсын, қияш янсын зәңгер көгімде. Әңгәмә безне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның ат казанган укытучысы СССРның мәгариф отличнигы исеменә лайык булган бик тә мәхтәрәм шәхс, Назима Гымар кызы Закирова. Назима ханымның без авыр балачагы турында сөйләшәбез. Чөнки сугыш чыры баласы. Ул чырның кем алсаң да ул чырның рәхәт җиңел дип әйтә булмый. Сез әтиегезне туганнар каберлеген эзләп табу турында сөйләдегез. Әнигезнең Шул елларда ничек иттереп бергезне дә юғалтмыйча шушы чордан исән алып чыгып утырды сәдез. Ул вакытта һәр йортта шул хәл булган бит. Һәр йортта 4-5 бала, әле күбрәк тә ялгыз хатыннар, һәр бирсен согышта һәм һәр бирсе батырларча менә шушы чорны кечергән кешеләр арасында бар тик төбенчәлек белән башы ергә генә кала. Ул шундый. Ләкин Мене шул шор булса да, бір кімді берішмеген. Шулай бейді. Мене сіз етесі, үші біздің де көкірай біздің орден медалдарды бігіз. Туғанларығыз бі тұрында етесіз? Туғанным, ұлы апам әне 10 ешті қолған апам. Ол алты бала онасы булды, Үй герой она булды, Татарстанның отқазанған күн күріш қызметкері болды. Хәм оның түрлі юбилей медалдары олар көп болылар енді. Ең мүхімі Дон ордены кавалеры булды. Икенче опам Шорлада шлэдэ шагазины бригадысында. Ул отказанган түзуші. Аннан соң да шулай юбилей медаллары, хизмет ветеринары көп. Хэм ул хизмет қызыл бойрағы кавалеры ордена. Орден кавалеры булды. Сіздің бетелі бұл мен сонаған регалилардан қолада бетелі көп сіздің. Мегарив отличие гамат казанган. У кого ши симен нам калатаган купитель Камас макталы сим нарегиз. Камаз буинча камаз ты зюши да, да, лауреат булдам мен биш мертебе большой вальс тиен халк ара конкурс лауреатлары лауреатлар әхәт эхет әле элу лакта эхет исен

Алар сона битерер. Алар сона битерелек түгел. Шулны. Менә бу шушы энергия, шушы хадер төр яклап, һәр өлкәдә катнашу, катнашуы гына түгел, нәтиҗәләргә ирешү квант Мен белгән инде аны пайдаланып сорадым. Мен хатын-кызны яшен сорамыйдыр, хәмит мине әйдер, "Без рәхсәт итер, сезне белемә бит." Назима ханымга бу ел 82 яш тула. Нәкъез алга китерәсезме? Тулды инде мойга чыкка 83 тула. Ә, 83 83 тулы екен әле. Субхан Аллаһ, субхан Менә күз аллы китерсәм, әле бу бу хакта сөйләшә башлаганбыз икәнен дә бит әйтмише булдыра алмыйм. Һәм менә тапшыру хәтта безнең монда

күшегә салынып ятарга түгел. Нигде те булса, белмәк исен икән үйрән. Мин моны эшләй белмим дип әйтергә иялам. Шулай, шу, шуңа күрә мин эзрәк үзлегимдән үйрәндім. Эзрәк кубызда уйныйм, қорайда уйныйм, гармонда уйныйм, мандалинда уйныйм, ве анинда хәтта хәзер уйныйм. Үзгезе, үзем үйренеп, бер аз җырлыйм, бер шигырьләр язаям. Теннис белән шөгыльләнәсез? Теннис белән рәхәтләнеп шөгыльләнәм инде. Мин башта булай димәле. 64нче елда Башта Алабага культура-агарту мәктәбен битердем. 58нче елда. Аңнан менне җибәрделәр Тләши районына. Анда культура йортында эшләдем дә, аңнан Тләшине Саба районына көчергәч, Сабаның район культура йортында мине кабул итеп алдылар э андан соң э бигиш тә ачылды Изәй районы бигиштә ачылды балалар йорты шушында кайттым балалар йортына тәрбияче булып шушында тәрбияче булып килеген вакытта э 2019 елыда вакытта 5нче класс кызы Гөлфира ни күлли кимәдән килгән иде бул инде башта төрле вакытлары булды ну оңай вакытлар балалар бізні бик тере тәрбиәчеләрнең җылылыгын сиздләр. Бик тиз эрәткә керделәр. Менә шу Гөлфира турында айта башлаған идем, ол күлле кимедән килгән иде. Э, апавы мин синче класслар белән эшли идем. Апа, сезнең балаларга шифлык итемәлди. Әйдә мин әйтәм кил, шулай итеп якынлашып, якынлашып килдек, килдек тә, аннан соң бер Безэл Кюда тугел, 19 яшлык балабыз. Без гүзәле. Әй, юк. Ярар, шуннан бирле без аның белән бик якынлашып киттек. Мин ана э-э дигәп кайтадыр инде бәйрәмнәргә, алып қайтадырым, Анан ол инде юлларыбыз аерылышты. Мин дә китеп бардым, ул да китеп барды. Дәже Таджикстанға китте, ике баласы белән миңа кунакка қайтты Анан соң хәзер экендә белән, ана белән бала Узган ел, мина, егерме икенче елның ижейінде Гүлфира минім жанға шарлыға қынаққа қайтты. Біз шәхірі шарлы корреспондентлар білінде оралаштық. Гүлфираның малайы қызы бау малайы мәрхун. Ну, қызы, онда ұнықларым да бар менім, ұнықшықларым да бар. Ул балалар да мина әнелеріне келген кіпі келелер. Хазіргі күнеді, мина әлі кешеді сейлашты Гүлфира Ул хәзер дә бездә яши хәзер. Ә яраҡ түгелгән каҙан. Дәп языраҡ түгел. Аның өҙенә дә хәзер 75 йыл тулып өтт Шулай. Алай икән. Аны белә балабыз. Э, шуннан менә ул балаларҙағы э, безнең тәрбиеселәрҙән изеласын-җилек ҡоната астында үсеп, әйбәт тәрбиелө балалар булдылар. Егерде алар тәрбиелө булмаса, инде ҡай шуннан аерелгән тәрбиясегә шулай әни деп, апа деп индешеп, бәйрәм сайын, э, җылысызләрне итеп э, индешмәсиде. Ул генә түгел, э, күп кенә бабалар шулай хәзерге көндә дә ген бәйрәмнәр белән катлыйлар. Музыкаль ҡотлаулар бар. ол инде телефоннан гармонда бик күнемик матур баяншы баянчы. Ул да гел кытлап инде. Әлбәттә, менә ул ул укытучы өчен, устаз өчен балаларының шушылай рәхмәтле булулары бик рәхәт иде, күңелгә рәхәт иде. Рәхмәт сүзе шул. Әлбәттә, үзеңнең хезмәтеңә бәя дигән сүз Рәхмәт ул һәр вакытта үзеңнең хезмәтеңә бәя дигән сүз. Менә балалар йортында эшли башладым дидегез. Ә Үзегезнең тормыш иптәшегезне кашан очраттыгыз Ойлыр кырыбы анысы бу орында да мен турмыш сынап карарга тирштам. Мен 64-нче елны турмыш кашыктым. Аңнан соң 4 ел яшәдекте аның белән бала болмады. Аңа бала кирәге иде. Э врачлар инде сиңа син баласы сезнең замандагы балаларның

Утас сигіз яшем алып кайттым. Теге өлкән яштагы туган балалар тегелей була, булай деген була деген сөзләр бар. Кызларым икесе дә медальгә битерделәр һәм кызыл дипломга битерделәр. Хәзер Шарлыда исән сау бик дип уңышлы эшләп йөриләр. Хәзер минем оныкларым бар. Ансыгына түгел. Минем 80 яшьлек юбилеем көнне, 3 май көнне минем оныкчыгым туды. Алла, менә бит, Аделина менә Эмилинаны бүләк итте. бар, аныча бар. Бик бәхетле әби, мин, бик бәхетле әни мин. бит яқтан да тагын апаларым, авылларым хәзер инде бакылыҡҡа киттеләр. Кеткән ваҡытта балаларыны иеп, менә әниге зурна, "Нәсимә, бағыҙ ҡала" дип әйтіп киттеләр. Хәҙер дә ул балалар менән киңәшсез, эшләмләр мин киңәшләшәр, эшләр Аллах ашкар мен аларгымның өз-өзләрің тұтышлары билэн, ғойләләрі билэн, бик риза, бик сүйнэп ерім алар ішінде. Аннамсын, хазір біздің традицияға кіріп кеткен бір бейрамы біз бар. Ул, менім юбилейкінләрі. 65, 70, 75, 80, мина шушы күннердэ, мен шушы балаларына хунаққа шақырам. Битун сіткішләрін шақырам, тол кү шушы балаларына. Алар белән очрашабыз, уртаклашабыз, сөйләшәбез, планнарны кырабыз да, бик рәхәтләнәбез. Киләсе 5 еллык планнарны кырып таралышасызмы? Шулай. Инде туган көнгә дә бүтән исемдә бергә җыеп булмый бит. Алар бит бик күп. Шулай. Бигрәк тә сезнең кебек шундый тулы калны тормыш алып баручы кешенең аны танышлары күп була. Ефирда эй, язмыш-язмыш тапшуру, хам біздің кунағы біздің не ішін уникал икәнін, инде сіз оңлый башлаған сіздір. Шинанда куб талантлы шәхес, педагог кна деп әйтү дәрыс түгел, ул спорт өлкәсендә булсынмы, гаиләдә булсынмы. Инде менә әйтү бит, әле без Ахат белән биш тапкырга вальс өлкәсендә бул. Большая вальс. Большая вальс халык ара конкурсында җиңүчеләр булган, арык бетерә ип тәшлә торы килгән битерә таңлап бие йөрүчесенне ирене итекзәлә үтәсе килә. Сез инде бик Гаилада, гаилада, гаиланы иминлеге булсын өчен ул хатын-кыздан күбееп бирә тора диләр. Ләкин, ире торы килсә, хатыны бахытлы була, анысы да бар. менә сезнең сөзнең шәнешек. Уртак тел таба билергә кирәк, ир белән хатын арасында. Шу исрақтагына э ора илә мотор барлырга мөмкин кайлатырмын. Менә беләсезме нәрсә әйтәсем килә. Менә бүгенге көндә миңа ишекна туры килә, шулдый сүзләр эшитәргә, ирми рөхсәт итми, йөрмә әдәбиятә бар, мәдәбиятә, иде утыр, эшләмә, яисә. Ә менә мин сезгә курам, сез шул хатлык актив тормыш белән яши торган кеше, ханым, бүгінгі көндә <messiz> әле инде пенсия яшына ши, яшырак вакытта мин күз алдына да китергә куркам сезнең ише нидә турмыш алып барганы кызны. Менә ул сезгә каршы килә яисә кирсенчә ул сезгә канатландырып ярдәм итеп тора идем. Эхәт бик кишлекле кеше иде. Бик турмыш яратучан кеше иде. Э ул менә сәхнәне ярата. Кишләр белән аралашырга да ярата. Анан соң бер нишкә ягы бар иде аның, ул матур киенергә ярата иде. Шуңа күрә без һәр вакытта да ак-ак бак киемнәдән, ири идек битендә ак-ак костюмнар етектә идек. Безгә костюмнарны Салаватның э-э мастерскаяында сониәт идеге торган иде. Э-э сонигә әхәт бездә генә булсын, бөтен җирдә булмасын, амы костюм дип алданук әйтәргә торган иде. Шунга күрә безгә би идек битенле koyda Турцияда биеп оннан самый лучший пар деген диплом алып қайттық. Грециядан самай привлекательный пар деп. Алла. Неде Қырымда сабанты өткердік. Онда бардық халық ара конкурсқа, фольклор ансамбілер конкурсына. Бізі біздің жеу хар ансамбілі шелінлары барды онда бардық Шуңа көрі диплом берген вақытта да бізге диплом Буе белай лебеди дип әйләр иде, парақ кушлар дип әйләр иде. Шулай әйтәләр инде. Шулдан да бик рәхәт булды аның белән яшәүбез. Ничә ел яшәдегез? 15 ел яшәдек аның белән. 15, 15 ел яшәдек. Авырып киттемме? Юк. Без нигә Крымга бардык ансамбль белән менә халык ара конкурска Алтын майдан Крым дип аталган. Шонда ансамбльләрнең ниләре Сабантуйда уткардик, шонда барган вақтта минаң таушы битті, хэм у аның негізінде онкология келіп шыгті. Ол, оннан қайткаш, минаң біз Қозанда баленсида яттап, Биратнағана яттап, шондан билиштик она онкология булған, һәм уже 4 стадиясы. стадийса. Биз мина билидик ноябр айында, октябр-ноябр айында һәм январның 20-сендә инде ул бакылыкка китеп барды. Минем кызларым аны беренче көннән әти әти әтикә әтикә дип башладылар. Беренче көннән алып шулайны кыяраттылар. Ул үзедәген ярата дип балаларында туганнар да гел үзебезнең кеше Аның белән мин яшәгән вакытта шып син хатын кыз бәхетен күреп яшәдем. Менә сез кызларыгызны әтисе белән күпме яшәдегез? Атының белән 19 ел яшәгән идек тә, ул шулай ук вафат булды. Аннар соң инде сез менә Әхәт абыны чыраттырсыз да. Аннан соң елында Әхәт бүгелмәгә санаторийга барган идем, шунда Әхәт килгән иде Зәйр районыннан, Зәйнең үзеннән. Аның аңа кадәр ярты ел элек иптәше үлгән булган, шунда таныштык. Та аның белән кавышып киттек. Бик әйбәт кеше булды гомеремдә. Язмышлар шынан да бик кызық кем белән койсы вакытта бәхетеңне табасың белгеле түгел. Әлбәттә менә сезгә икенче иптәшегез кызлар белән иткән, сез инде тормышта әни булып бәхетне ирешкәнсез. Ә менә өченче тапкыр үзегезне язмышыгыз юлында әхәт абыны шыратып, инде сез шын хатын-кыз бәхетен татыгансыз. Менә Илсия Бадрединованың бик матур җыры бар. Бәхетле булырга бер кайшын соң түгел дигән. Мен бу сүзләрне тапшыру башында ук әйтергә теләгән идем. Сезнең шушы үші штангы көтәрі түрі білән, спортның ауыр түрі білән 81 яшта шығылына башладым дегеш. Мәйтәм қарайлы, шыннан да бір уақытта да сұн түгіл. Қайбір кіші біт бабай әйтмәшілі туғанда өлген, яш келіш, инде соң енді, ой менен бұлмай енді деп ерелер әбет. Әкішінің мүні өзіне өзі ұшамышы, бұл ешке қорамы екен. Шынан да, Шылай бит Ол ешке қорамай бір уақытта да айтам бит өзіңнің өзіңнің халатыңа өзіңнің ішкі кешірушіңе шуннан барса да ә, ханым спорт ол өзі айрым бір дүние міне мен өзім спортсмен әнесе боларақ та айта аламын баланы кішкенеден спортқа кіртіп жібересің әкірін әкірін өстіресің сіз спортқа неше яшта келдіңіз ол спортка болған махаббат нәрсе білән Бу спортка бұл қарата, ta muhabbat beləki dendə. Biz aul-auları, ayta bil tikurşu aulda uquzıq, onda şongı bilan yəridik, velosiped bilan yəridik, aul yerligindəki uskeç inişdə qıynıb, inişdə şumub üstəq yüze biləriz. Şuşuq tau sitində tau donsua biləriz, beləki dendən iyrəngən bitində onlar biznı qonğasıngen. Ekstremal quruqmisiz indi? Экстремнан қорқымайсыз дегеннен, ине иске айтып қойдым әле. 80-ші жылдың түгел 82-ші жылдың 1-ші мен спортмастеры мастері Рамиль Гаязы билан моторлы самолетқа 2-ші пилот болып отырып, Туқай районы үстінен һәм шәһәр шәһәрінен іштік. ұштық Рамил әйті, Назим апа, қызларын отырсаң дей, құрқалар ділдір қалтырып тұралар дей, әсін рәхетленіп, видео сінем айтып барасың дей, рәхетленіп, фото материаллар, видео материаллар әзірләп қайттым. Шу айтып шеғар, Назим үштіқ, зегіл матарлы самолетті. Ай-ай, сұқланың мүмкін түгіл сізге. Әміне, шушы аштанғы көтәрінігін алығалы. Ол бетінде

Пашәтле гражданны, белмәгән кеше, әгәр инде, Шәулгәрнә түгел, аңа тугел, менә Казанда да бик яхшы биреләр әйе. Расей күләмендә дә биле, элемендә. Әннән соң, э, спортмастера Расей сәркуләмендә, Россия күләмендә һәм, э, чемпион, дөнья чемпионы Фәнис Нурдинов. Менә шушылар чирашканнарда гүзәлда әйтә икән Фәнискә. Менә минем турында сөйләшеп киткәннәр. Менә бу Назиме ханымның мәгариф буенча шул кадәр заслуглары бик күп. Бик күп культура өлкәсендә дә бар инде. Менә спортта сынап карарга иде. Бер булгандан барсы да булар аны сырап карарга иде дигән. Фәнис бер вакытны мин әйтә. Әйдә дип барабыз ди. Менә шунда тренер тренажёрны залга барыйга әле Барлык дагы ондан соң анда тигиндә монда тренировкалар ясадык шап китти дә иң беренче мәртәбә безнең Екатеринбургка чемпионат мирага китеп бардык. Анда мин 2 төр буен, 3 төр буен чагыш ясадым һәм үшесендә дә беренче урынны алдым, 3 алтын медаль алып кайттым. 3 диплом инде әлбәттә. Шулай итеп, ул гына түгел, мин рекордсменка мира деген сертификат бирдилер мен ошондо ук рекордсмен барган убакта 3 мертебе ушулай биринчи орун алып кайттым рекордсмен нерсеси менен узунчалыкле болдуңуз мен рекорд нинди өлкөдө бул биринчи биринчи чыгышта ук мен көтөрдүм аполлон аксель деп атала формасы бар анда роллин тандер деген бир эси бар ошону көтөргөч Башта эш судья бит инде эш яктан карап торалар алар. Беренче мәртәбә күтәрдем дәген. Мен ул вакытта уже рекорд куйганмын икән. Судья килде, хатын кыз алдан килде дәген. Менем пояс, поясларын чишеп, хапшап карады. Анда ярамаган нәрсәләр ябыштырып куелмаган икән миңа. Аннан соң колны күтәрдегән. Поздравляю, вы чемпионка мира. Мұна қадар сіздің ештегі бір күші де бұл ауырлықны көтергені еғі ел дейді. Сіз деймі? Онда бет біздің не ешке қорап, анасыл ауырлыққа қорап. сіз шылай басып, штанган ашылай, мұна шылай мен? Штанган мен жим лёжа абысын. Жим аша. Әтігілей басқан кереш, бет сіпсі деймі атарған кәкірі бүкірі оны көтерем бұл ана хаб деймі атарған мұна бұл қол бұл ән көтерелі ике кол белән күтәрә торган дурычный шипковый блок атала менә бер кирпич итеп аның белән күтәрәсең. Аннан соң штанга Аполлон аксель аның менә булай иттереп алай да күтәрәсең. Диге үскә күтәрмәй менә булай гына күтәрәм. Только нине бицепсны менә булай күкрәккә куясың. Шулай дип күп төрләре инде күтәргәч. Әле сәламәтлегемнең нығыганын сизәм. Спорт чөнки әйе. Спорт. Алайка. Кытып утырам. Сез дә шакытып утырасыз да, мәгәр спортка тагын әйтә, истәп әйтәм гына түгел, чөнки мен 68 елда Екатеринбургка мен университет бетердем, шунда бетердем мен. Мен кичке факультетта укый күндез 75 нче мәктәптә Һәм сессия уақытына отпуск бирелер бетенде. Мен олда бүтін экзаменларына беріп қиядырым да, сессияға берілген отпуск уақытында кетедірім ел етерге. Бір уақытында Терскол турбазысына байын етер бозынды ол, Кабардина Балкарида, Баксанскы шунда кеттім. И шунда уақытта Эльбрусқа міндім 4200 метр денгіз тегізлігінден. Эльбрусқа міндім Чигет тауна хэмдам гыз аурын тауна васхаждение ясадык. Ол васхаждение ясаган вақытта рюкзак табит енді утыннар да шунда, спальный мешоклар да шунда бітім сінде өзім білен көтеріп алып, мінесің ошарға да шунда керек. Режиссер біздің шоқ қатып отырады. Міндікті. Міне бізді түнге жоқларға токтадык э э спальный мешокларда җыклыйбыз инде ни утыны үзебез белән ара алабыз чөнки яндагы кислород ул вакытталек 68-нче елда диге заман э ниләр экипировкалары юк э э ашадыкта ир кириб палаткага кириб якладык ирдә кор шул кор астынан зенгер һәм соры ниләр чечәкләр Шулай матур инде. Анан соң киттек алга таба без барыбыз да түгел инде, ул анда калдылар бер без 12 кеше киттек, үскә таба менеп хаманда. Анда 52 элекеге группа калдырга тиеш записка. Аны тошлардан шулай иш пишмәк итеп ясарга керек, шуның ичендә булырга тиеш записка. Хәзер мендек изгибез юк кына, юк, юк. Мен әйтәм, мин тапмыйча төшмәм Кайберлер тишеде башлады. Хазыр шыннан да таптым, бір консерва банкысында шушы язу, оны оласындаған, хазыр оның орында өзіңнің запискіні қолдырға дейш. Оларны бітәлі біз башта білмеген едік онда. Валентина бар еді біздің оның фольгасын алдық. Анан соң қош ясы көз ясы тұрған бәтінді қарындашылар білен записки яздық анда ничә кеше кайдан килгән группа videomuz ниндий шулай дип кайсы киткәне язып калдырсаң. Андан соң бер бишкеннен соң безгә турбазыга әзван тидләр безнең записикны Түшкен вақытта төскән вакытта астағына белдерып астына куйдык ордан Мен хәзер уйлыйм әле, әгәр дә шундый бер тошка бәрелгән булсаң, у булып китсә, кара булса инде, теге карт башласа бит анда тотатсын дип әйтәм. Шундый вакытта әнидә Белый взрыв дигән кино нәфис фильм төшерделәр. Без шушы фильмда катнаштык, йөгүрдек тау ситендә, анда карт төшкән тау, тау ташлар арасында немис киемнәре белән артистлар безне кудылар. Шушында... Белый взрыв. Тегенде анда бір шапка бар иди, шушны шартлаттылар бик мотор фильм болды инде. Соңдан турбазыга келгеч кечке ошо вакытында менин шаклы кызыл вино салып бердилер һәм һәр бир безгә дә шәр сум акча бердилер. Әле кинодан да төшергәле кергән. Шакка тарсаң, һәм инде менә бу рәсемнәр турында да сорамыйча булдыра алмыйм. Бу рәсемнәр бит сезнең белән ясалган. Шулай сатамы я? Әле сез инде рәсем сәнгате белән дә Минем Э, ике кызым бар дим әйтәм бит. бірінші беренче кызым 4 яшта вакытта пианино алған идек. ол пианинонда уйный инде, тавышлары бик матур, гитарда уйный җирле хәзер. Э, икенче кызымны сәнгать мәктәбенә, құдасын мектебегә бирдек. ол онда шөгыльләнде. Bilгән, bilгән әр бер да, кымышырлармы, ил огаланып, сездә ирәндәгез инде. Э, сең алар эшләгән вакытта мин дә ишлим инде. Эндә мин рәсем кукытчысы булып эшләдем. Жер оқытушысы болып үшіләдің бейгі ұрта мектебінде. Әлі ұзған ел саған тұйға қалып айтқаш, бейгі үште бір малай енді мен аның есімін де білмейм. апа, мені білмейсіз енді, сіз білмейсіз енді сіздей. Сіздей бейгі үш мектебінде бізге әкірмәдегіз, абиларға әкірдегіз, жер оқытадыр еғіздей. Жер дәрісін мандалинда ойнедір еғіздей. Шоның білен апары. Өзі біздің дәріске әкірмейші, сізнің дәрісіні Ишик ортнан түңлап түрадыр ягыз. Сиз бір малык су кийен бик матыр ойнадыр ягыз дай. Шолай, тибс кэт шырайлар, бала шағалар. Мина қолса, биз спортны бітін түрн дай сүлэп шықтыг дейсам, али сиз али бира омша, шахлы шахари бойынша, юзу бойынша чемпион шолай бид? Юзу бойынша да, үстэл тэниси бойынша да. Шахмат буйынша да шахмат буйынша беренче ие. Шахмат буйынша. Спортның бүтән төрләрен санап чыктык. Сәнгатьнең кинода төшкән сез, җырлыйсыз, биш төрле сөрәттә уйныйсыз, рәсем сәнгатендә э бар, шигырьләр язасыз. Бөтен дә бүтән минем инде бүтән бүтән санап чыктык бугай инде. Әле әле тагын Египетка баргач, Афбалан белән каралларга кадәр шундым. Афбалан бар икән әле монда. Субханаллах, мне талант кеше, һәр яклаб талант лади әйтәләр. Ол шиннан да шулай, ол гумен Аллах тағаля тарафынан, а не да да итерлериде кешеге түрлі талант берлі, сегіз түрлі. Кеше үзенең я ялкаулыгы белән, я мөмкинлекләр булмаганлыктан аның шу 1-2сен генә ашырга мөмкин. Күп дигәндә 3-сен, 4-сен. Менә сезгә шулай туры килгән сез 8-ын генә түгел, сез үстәп Булдыргансыз, бу тырыш кешенең генә, э, кулыннан килә торган әйбер. Һәм инде тапшырубыз ахырына якынлашканда мин бу язмала турында сорамыйча булдыра Монда гарәп, э, язмалары белән бу кул Бу бу кад учебникта бу кимнең язмалары бу? хәзер гадәттә әйтеләр бит, элекке Татар хатыннары нисез грамматисез булмаганнар, укы яза белмәгәннәр дип мин аның белән нигездә дөрес дип сонамыйм, чөнки минем әнем авыл баласы бик инде. Авылда үскән, авылда туган, авылда яшәгән менә бу легбез заманнарында ул рәхәтләнеп укырга юргән Мне минем эним, уз кулаблен язган кегазлере, дагалара, мне. О, битинде ул вакта кегаз бул маганнан шушлай шленген бит. Минди нерсе тапканнар шушана шленгенер. Минем эним эти блен мне хат алышкан вакта мне манда стелдеге хатлар эти имнинг язган хатлары. Мне манда кирилс блен язлган әтием язган әтием дә әнием белән язалар иде. Яз әнине белә мин дә әтине белмим бит. Әни менә латин телендә язалар иде, укыйлар иде, укый иде менә әнием һәм гарәп телендә. Димәк ул гарәпчә дә, латинчә да язган да укыган Һәм бер кайда да белем бит инде ул. Юк, баласы бит Мен шоққатқыш сіздің енді бұл демек нәрселегіз білер үшін өзіншелікті кісілер енді сіз. Енді сөйлесесіз сөздер көп, ләкин қызғаныш уақытыбыз шикле. Хәм охырда Кешеләрге нәрсә әйтер идегез? Сезне карап утыручы тамашачылар, шуннан да гаҗәпләнеп тыңлап утыручылар да бардыр араларында. Шуннан да кимдер нинди дә булса эш башларга куркып утыручылар бардыр араларында. Мин инде өлкән дип дә бардыр. Чөнки әйтәм бит 40 яшта да инде юк инде, хәзер соң инде диючеләр дә ишрый минем елымда. Сез нәрсә Менә әниемнең Менә алып, менә монда куеп әйтәм. Илләр көнәр төниш булса, и бу шушы еллар әйбәткене барса, бөтенсендә эшләргә дә җитшергә дә була. Иреңергә дә булагына да түгел, кирәк ялқапланасга кирәк. Юкларга һәр вакытта да җитшергә була. И башлангган эшне ахырына Итеп диткәрү менә бу икмә кем нәрсә? Хм-хм. Һәм бүгенге эшне иртәгә калдырмаслакка. "Билмәем" дип турырга кирәк түгел, әйтәм ит мин, э-э, берәр нәрсә әйтсәләр, аны эшле билмәем дип әйтергә ялам. Ул яшькә караган вакытта мин үзем мәсәлән 54 яшымда правага экзамен бердем, беренче кирендә бердем. Э-э, мин техниканы яратамын дим. Шуңа күрә мин э шлеген хезмәтчәләрдә автомат авиа фотоэлектрорадиомониторды периләде. Элек электровеник диләр. Шуннан да фетишә күрмә, куркыптырырга кирәк түгел, бер нәрсәне дә куркыптырырга кирәк түгел. Көше эшләмәс нәрсә Бары тик кирәк, да Аллаһ тәгалә адамны җир өзенә төшергәндә бит. Мен сеңа җирдә барсын да берем, урманын, хавасын, җанлыклыклар барса синең өчен, ләкин син эшләп ашырга торы киләчәк. Әгәр син иран Агар сен хызміят койсан, ва хатле да болорсон, салимаат да болорсон, тамаңында тог болор. Агар да инде иранмасан, укумасан, узистында шлямасан, сен инде шынанда юбка шығарға мумкенсон дейб. Шынанда шулае киши, Аллах Тағалет тарафына берілган язмашны, яйса бойсынук гына дайыршыра мумкен. Я болмаса, инде оланы тапшуру башында дайбкеним ше, мина няқ Назиме Апаны утырмышы мисалында Узгартрега да мумкин. Шенанда, назима апа обзору на расписание, сам без гакусета, относно и к шер, шер мероприятий, блоптера, или букнерда, хозанда, йол, йортнда, лекин йол, йортнда, блона, хорамас, там, ул, я концертка, я конкурска, евре, йоршка, шерп, шерп, киле, я кошала, ой, тип киле. Мне шушнды, тулок, он отрумуш плене, шоу, гзне, дауами, так, займе, трумуш, шенанда, окта, хорада, Сезнең тормышы. Кайбер кешеннең тормышы аклы каралы диләр, ләкин минем тормышым һәр вакытта да салават көтә кебек. Шулай булыр да Алла берсә, шулай булырга ястым. Иншалла шулай булсын. Рәхмәт. Алла гөлеле булсын, янып торсын, чөнки тормыш Алла гөлеле ул нәкъ менә Күп кырлы дигән аңгата. Күп кырлы дигән аңгата. Без дә сезгә шушындый матур тормыш телибез. Тормышларыгыз алла гөлле салават күпере кебек булсын. Һәм менә сезгә менә дигән мисал. Әгәр дә инде миннән булмый дип әйтәсез икән, сез ялгандысыз, я ялкаулансыз. Була. Барысы да була. Булсын дип телибез. Исән сау булыгыз. Иң мөһиме тагын бер атнадан Сау булыгыз. Сау булыгыз.